Хәерле сәгатьтә хөрмәтле минем туган тел телеканалының сер итеп кенә тапшыруының тамашачылары. Эфирда тапшыруның авторы һәм алып баручысы мин Роза Хәйруллина һәм сезгә тәүге матур кайнар репортажымны эшләргә керештем. Бүгенге тапшыруның кунагы күпләрегезнең яраткан җырчысы, танылган автор башкаручы Җәлил Гайбадуллинның сольный концертында. Дусларым, без бүген эшлибез бергәләшеп, шуңа күрә якынрак килегез телеэкраннар кашысына. Һәр вакыттагыча күңелле, мавыктыргыч һәм шәп булачак. Вот, так, делать ладно? Все, отлично. Хөрмәтле дуслар, әйттем бит, ул шу бу көнне бик дулкынланып көтте. Ул чаба, ул гөрли, кешеләр килә башлаган. Сәлам, Җәлил. Роза, привет. Хәлләр ничек? Ассаламу алейкум. Хәлләр ребят? Аллаһка шөкер, спокойствие, главное дзинь. Бу спокойствиене ничек итеп булдырып буласың, бу тынычлыкны, Җәлил? Менә хәзер ничәдер минуттан концерт башлана. Мин беләм, социаль челтәрләрендә күзәтеп, син бу концертыңны бик узак әзерләдең, күчердең, бик күп көч салдың гомумән. Әлеге мизгелләрдә син тынычсың. Димәк, барсы да әзер, син инде сәхнәгә чыгарга әзер, программа, команда барсы да 100%. 100 генә түгел, 250%. Без әзербез, менә көтәбез тамашачыларыбызны. Әзрәк дулкламы бар инде әлбәттә, ул булырга тиештер ул. Все, отлично. Җәлил, менә син бүгенге концертыңның гомумән тематикасын, исемен, нәрсә тамашачыларга бүләк итәргә әзерләндең син? Нәкъ шушы чыгышларың белән менә шуларны безнең тамашачыларга үзең сөйләп кит әле. Ул бит инде минең юбилей концертым. Миңа да ничәдер яшь тулды бит инде, җырларымның юбилей елы дип әйтергә кирәк. Дусларымның, иҗатташ дусларымның минем уйлар дип атала бүгенге программа. Барлык уйларым, ничә ел эчендә җыелган уйларым, мин аны бүген тамашачыларга җиткерергә тырышам. Сиңа мартның башында бит инде, әйме? Мартның 2-сендә миңа тулды ничәдер яшь. Сер булып кала? Йөрәктә всегда 18. Паспортта күпме булса да булсын, йөрәктә булсын 18. Йөрәктә 18 булсын. Ә күңелеңдә гомумән нәрсәләр үзгәрә? Син менә үзеңдә үзең үзгәрешләр сизәсеңме уңай якка, Җәлил, тормыш барган сайын? Әлбәттә, ничек инде ул көннән-көн үзгәрешләр, менә үземне икенче төрле итеп күрә башладым. Стильләр үзгәртәбез җырларыбызны. Әлбәттә инде җырлар барысы да мәхәббәт турында. Әмма дә ләкин шундый теге заманча җырларны, шулай ук халык җырларны җырларга тырышабыз. Күңел халәтенә килгәндә, менә син үзеңне тынычрак хис итә башладыңмы? Нәрсәгәдер акыллырак карый башладыңмы? Гаиләңә карашың гомумән, әти-әниеңә, менә тормыштагы мин синең шушы халәтләреңдә үзгәрешләр бармы дип сорау бирәсем килә. Беләсезме, мин бик бәхетле кешемен. Әлхәмдүлилләh, минем әтием, әнием бик әйбәтләр, гаиләм, имен, барысы да яхшы, эшем, яраткан эшем бар. Алга табан авырлыкларга бирешмичә, алга табан атлыйбыз. Авырлыклар бар инде, ул булмаса ул алай булырга тиеш түгел ул. Шуңа күрә, Худайга рәхмәт. Худайга рәхмәт. Аның ризалыгы белән без бар эшне көндә эшлибез, алга табан атлыйбыз. Берәү түгел, икәү хәтта уйнап басып торалар дусларым. Баянда уйнаган кешеләргә гомерем буена кызыктым, гомерем буена сокландым. Карагыз әле, ничек матур күңелле бийсе килә башлады инде.
сәхнә артында тормыш кайный дуслар, менә Җәлил карагыз әле нинди чынлап та ул хәзер креатив, шундый стиль белән һәм инде бик шундый заук белән киенә башлады. Янәшәсендә аның инде Елена Fusion барыбызга да билгеле, безнең художник модельер басып тора. Ә Җәлил инде үзем сөйлим әле ди. Үзем сөйлим әле, шуннан да менә Елена белән танышканга безнең 2 генә ел, һәм дә соңгы костюмнарны ул гына миңа тегә. Барлык бүтән кешегә бирмим дә, ышанмыйм да, чөнки ул үз эшен тиз эшли, матур эшли, башкалардан даже пример куеп булмай. Ну, так оно есть. Леночка, сиңа зур итеп рәхмәт, яме. За такие классные костюмы. Менә там яңа костюм алып килде, күрсәтмәй әле пока. Күрсәтмәйбез. Барсы да алдаш дуслар, шуңа күрә бездән аерылмагыз. Әле безнең Җәлилне яңа матур костюмнарда күрү бәхетләре сезне алда көтеп тора. Шуңа күрә Туган тел телеканалы Сер дип кенә тапшыру белән гөл бергә булыгыз. Hörmətli dostlar, автор башкаручы Җәлил Гайбадуллинның концерты башланып китте. Матур сәхнә бизәлеше, ул үзен ялт итеп тора үзенең матур костюмнарында. Уңышлар телибез сиңа, Җәлил. Тамашачыларның алкышлары сиңа киләчәктә дә матур итеп, илһамланып иҗат итәргә бүгенге көнге концертыннан соң көч-куәт бирсеннәр дигән теләктә калабыз. Хөрмәтле тамашачылар, сезнең кашыгызда Җәлил Гайбадуллинга гомер бүләк иткән ханым Ралия. Хәерле кичләр. Хәерле кичләр. Ралия ханым, без инде сезне ихлас күңелдән котлыйбыз. Улыгызның юбилее белән гомер бәйрәме күптән түгел узып китте. Әле менә Уфада шаулап гөрләп концертын бирә ул. Сез бу шушы мизгелләрдә нинди хисләр кичерәсез икән ана буларак? Беренчедән өйрәнгәнмен инде. Аныңа да булышып, авылларда концертка катнашып. Белгиннән уже җырлый башлады ул. Беренче тапкыр аның менә җырлаган мизгелен хәтерлисезме? Өйдә булдымы ул? Балалар бакчасында, мәктәптә булдымы? Өйдә, белги саганда. Концертта катнашты басты һәр вакытта инде. Һәр вакытта катнашты. Ана үзем белән йөртә башладым. 4нче класста укыган чакларында күрше авылларга киткән балалар иде. Булышырга. Шулай итеп, аннан үзем белән йөртә башладым инде. Аннан мине йөртә башлады үзе. Әлегә кадәр менә синең белән бергә йөрергә әле дип концертларга катнашып йөрдем инде. Булыштым. Булышасы килә иде инде. Хөрмәтле дуслар, Җәлилнең инде юбилей концерты булгач, әлбәттә аның туганнары да ерак араларын якын итеп аны котларга килеп җиткәннәр. Туймазыдан килгән безнең Җәлилнең туганы Зилә, хәерле кичләр. Саумысыз. Зилә, сез бүген нинди хисләр кичерәсез? Туганыгызның Уфада шундый концертта шаулап гөрләп бара. Сез бит әле аны сәхнәгә дә матурлап чыгарып торучы кызларыбызның берсе. Җәлил абый, мин нык горурланам, мин аны нык итеп яратам абыйны. Ул миңа звонит итте: "Зилә, син миңа кирәк, срочно. Туймазыдан кил миңа, мине бизәргә кирәк, мине матурларга кирәк" диде. Мине телевидениегә төшерәләр ди. Мин сразу җыйдым әйберләремне, монда сразу ебәрдем. Туган буларак менә ул сезгә ниндирәк абый? Сез гомумән бала чакта еш аралаша идегезме? Әйтергә кирәк бит инде ул теге 2 туганнар, 3 туганнар белән бәләки чакта аңарак аралашасың, әйбәт. Уйныйсың, кунакларга ирешәсез. Сезнең ничек булды? Безнең ничек булды? Мин аның туйына килдем, беренчеләй. Анда таныштык. Мин анда бийдем. Ул мине сразу тапты номер белән. Говорит: "Әйдә, минең белән бергә биергә. Ты будешь моей" диде. И мен анда 3 ел бийдем. Аның группасында, Жихан группасында. Җитәкче буларак ул ничек менә усал идеме? Юк, ул нык шәп кеше. Простой шундый шәп, гел дә күңелле иде аның белән. Мин скучаю. Шул сезнең биеп йөргән Җихан төркеме барырга килгән. Сәхнә җибәрми хәзер. Анда хәзер тагы да тартыла күңел. Ралия ханым, Җәлилнең балачагы турында ишетеп китәсе килә. Халкы буенча, гомумән гадәтләре буенча ниндирәк бала иде ул? Беренче баланы бигрәк көтеп аласың бит инде. Сез нәрсә кайда әйтәләр аны концерткамы шунда кайда белгидән үгери башлады инде. Бер егет белән танышканнар да анысы әзрәк кенә гармунда уйный инде.
Жәлел тоже бұлар кетелер концерт қойырға, ауылларға. Ауылларға үрділер инде. Мен қорқамын таларын жіберге битінде, ярақырларға. Шулай жүйеу үйіріп, ақса үшләп үзіне үйріді. Dostlarım, esingizga Dushraf Jalil G'aybatulina bugun Uxada shovlab kirib konserti tantana edi. Bugun esa ul o'zining yubileyi turida Seli ham shulay o'q bir ko'pgina o'zi eshitgan jurlarining da yubiley kunlari ekanligini tomoshachilarga eskartib o'tdi. Haligi mezgillarda shunday motor dardli popuri bo'lagida Jalil o'zining gul yaratib jurlagan jurlaridan Jalil sen tirishliging bilan sen shunday maqsadchan bo'lishing bilan har vaqt ayrilib turish shunga ko'ra biz senga o'ngishlarni tilaymiz. Jalil G'aybatulinaning bugungi kunda Tatar Bashqirt estradasida o'zini avtoritet etib qo'ygan jirchilari bormi ekan? Бар, albatta. Инде Kimlar ular? ул минем өчен мин аның җырларында, аларның җырларында үстем. Хаман концертларын калтырганым юк. Ул Салават Закиевич, albatta Айдар Галимов, мәрхүм Хания апа, күпләр алар. Күпләр, ни өчен әйтәм? Чөнки хәзер бит эстрадада артистлар бик күпләр. Мин хәзер саный башласам, ул вакыт җитми. Шулай да менә Марат Абай Талгатович тавышы моңлы, үзенчәлекле. Гүзәл Әхмәтовны бик хөрмәт итәм. Ул шундай аның мощный, мотор, шундай моңлы тавышы. Темайны хөрмәт итәм. Темай это бомба. Да, ул красавчик, үзе гади да шундай. Ярдәмчел кеше. Син дә күпләргә авторитет булырлык, шундай автор башкаручы булуыңны без теләп калабыз. Менә автор башкаручы дигәч, авторлык сүзенә минем ныграк басым ясый килә. Иҗат итәргә кирәк бит инде сиңа. Менә сиңа кашан илһам килә дә кашан китә ул. Роза беләсеңме, матур сорау, кирәкле сорау. Мин бит инде хәзер уже үземне автор башкаручы дип әйтмәйм дә, игълан да әйтмәйм, чөнки ни өчен автор башкаручы ул үзенең генә җырларын җырлый. Үзенең генә язган сүзләрен язамы, көен язамы, сүзләрем белән көен бергәме. Мин хәзер башка композиторларның да җырларын җырлыйм. Шуңа мин просто уже җырчы. Шуңа күрә иҗат итү сиңа менә бу елларда җиңел биреләме? Син бит үзең дә иҗат иткән җырларың туадыр. Җырлар туа, albatta туа җырлар. Ул беләсеңме, кәленчик килә дә чыга ул. Үзен менә әгәр утырып шигырь менә әзер шигырьгә киозам дисәң, кәленчик килеп чыкмый ул. Бик авыр килеп чыга. Бер мизгилләр шундый бар, просто тотасың да шул сүзгә киозасың. Ул беләсеңме, ни? Үстән килә бит инде ул, барыбер. Ну, тырышырга кирәк, язарга кирәк. Берничә төрле вариантлар эшлибез. Җыр язу минем өчен ул эш, ул минем өчен. Шуңа күрә соңгы вакытта бик күп җырлар иҗат ителде, әмма дә ләкин мин әле тамашачыларга җиткермәдем. Алар күп әле, Алла бирсә, киләчәктә җиткерербез. Җиңеллек белән хәерле сәгатьләрдә җиткерергә сиңа насыйп булсын бөтен үзең иҗат иткән җырларыңны. Җәлил Г'айбатуллин, кабаттан сине котлыйбыз. Туган көнең бәйрәмең белән. Синең менә шушындый үзеңә генә хас холкыңа сыйфатларың, әйме җиңел булуың, ачык булуың, аралашырга рәхәт булуың, һәрвакыт сиңа гөл юлларыңны ачып торсын. Үзеңнең дә синең юлларыңда, каршыңда шундай кешеләр очрап, сиңа һәрвакыт ярдәм кулларын сузып торсын. Аллаһ Тәгалә ярдәменнән ташламасын. Берничә секундка Хинстан илләренә дә барып кайтыйк әле дусларым сәяхәткә. Чөнки әлеге мизгелләрдә Хинстан җырларын безнең татарчалатып әлбәттә инде башкара. Лилия исемле җырчы кызыбыз чынлап та инде ул бу илнең көйләре безнең күңелләрдә мәңгелек яши. Аның шунда якты, сурәтле, мәхәббәткә тулы фильмнары. Әйе дуслар, күңелле рәхәт монда без мия калса бүген бик матур җырмың иленә сәяхәт итәчәкбез һәм инде Җәлил Г'айбатуллин башкаруында да матур җырлар сезне алда көтә.
Гомумән синең менә шушы иҗат юлын сайлаганыңа тормышыңда үкенгән көннәрең булмадымы? Бер көндә үкенгәнем юк. Беләсезме, ул мин җыр белән яшим, җыр миңа илһам бирә, көч бирә. Мин просто үземне күз алдыма китерә алмыйм да, җырламасам, җырлар иҗат итмәсәм, халык белән бит инде халыкка җырларны бүләк итү, это үзенә бер дөнья, Бәхет һәм ләззәт. рәхәт. Шуңа күрә Алла бирсә, җырларыбызны дәвам итәрбез, иҗатыбызны дәвам итәрбез. Сәламәтлек кенә булсын барчабызга да. Хөрмәтле дуслар, сезнең каршыгызда шулай ук Җәлил Гайбадуллин концертын карага ашкынып килгән аның дуслары, тамашачылары, хәерле кичләр. Ничек сезгә бүгенге концерт? Хәерле кичләр. Концерт шәп. Инде Җәлил дустыма менә киләчәктә дә шундый иҗади уңышлар юлдаш булсын. Җәлил белән без берничә ел дәврендә бергә эшләдек. Инде күп кенә районнарда, күп кенә авылларда концертлар куеп йөрергә туры килде. Бик яхшы кеше, җырлары матур. Уңышларыңа. Сезнең гаиләгез иҗади гаилә. Димәк, сез дә шушы өлкәдә эшләгән, сез һәм үзегез дә җырлыйсыз дип ишетә беләм мин, шулай бит? Җырлаем. Озын көйләрне җырлаем мин, особенно. Озын көйләрне бик күп кеше җырлай алмай. Ралия ханым, менә безнең тамашачылар хәзер бер генә куплет үзегезнең яраткан җырларыгызның озын көйләрдән инде әлбәттә безгә берәр үзегең генә бүләк итмәссез микән? Идел бит ул нема. Әйдәгез, рәхим итегез. Идел бит ул тирән. Хөрмәтле дуслар, стереотип кенә тапшыру Җәлил Гайбадуллинның концертында эшен шундый зур теләк белән җылы хисләргә туланып дәвам итә. Чөнки әлегесе мизгелләре сәхнәдә Җәлилнең әнисе матур итеп шундый Идел буе җырын башкара. Алай гына да түгел, Җәлил үзе баянда уйный, әнисе аңа кушылып җырлый. Шундый искиткеч матур күренеш, дусларым. Субханалла, машалла. Хөрмәтләребез, стереотип кенә тапшыруында инде без инде Җәлил Гайбадуллинның концертында килдек. Менә инде концертка чуть не опоздали. Ни өчен дигәндә инде ерактан килдек, авылдан килдек. Машинада йоклап киткәнбез. Уянып китсәм сәгать 8 ярты. Тиз генә киендем дә менә чыктым инде. Хәзер ала бирсә минем чыгыш. Рәхмәт, дустым, менә чыннан да Илшат белән бик күп еллар дус булып яшибез, һәр вакытта ярдәмгә килә. Шундый булып калыйк, әйме, гомергә дә. Теге ул дөнья хәлен белеп булмый. Бер-беребезгә ярдәм итәргә, бер-беренең концертларында, юбилейларында чыгыш ясарга шәйшәсең. Җәлил Мерседес киләндә, анда син 2 җыр куйгансың, мин яңгылсан 3 җырны куйдым. Можно tres пою? Можно, сиңа можно. Давай, җырла. Монда артык комментарийлар кирәк миде, дуслар. Сертификат тапшыру, сәхнә артындагы иң матур сез яраткан кадрларны без күрсәтәбез. Рәхмәт, барчагызга да рәхмәт. Әлеге сый мизгелләрдә сәхнәдә Илшат Яппаров шулай ук үзенең матур чыгышын бүләк итә. Ул да Җәлилнең матур юбилее һәм инде сәхнәдә байтак еллар иҗат итүе белән котларга ашкынып килеп җиткән. Илшат Яппаров. Багандар куллар белән
Хөрмәтле дуслар, Җәлил Гайбадуллинның концертында инде аның матур шундый талантлы иҗатташ дусларының чыгышлары аның концертын тагы да күтәрә. Әле менә Илшат җырлады һәм тамашачы басып диярлек кул чапты. Илшат, гомумән менә Җәлилгә булган синең мөнәсәбәтең, сезнең нинди дуслык мөнәсәбәтеме, иҗатташ дуслар гынамы сез? Һәм инде менә син аның кайсы сыйфатларын аерып, ассызыклап китерәң бүген? Хәерле гыта дуслар, насыйтасым килә инде Җәлил белән күптән танышбыз әйме. Җәлил инде күптән инде үзенең җырларын миңа тәкъдим итә һәм инде Җәлил турында насыйтасым килә. Җәлил молодец егет әйме. Моны шундый матур концертлар куя, ел сайын куя бит әйме. Шундый халык җыя, үз өстендә эшли. Һәм инде әлбәттә бик матур җырлары аның Җәлилгә, Җәлилнең гаиләсенә бары тик иң изге теләкләр телисем килә. Шатлыкта, куанычта, моны шундый тулы залларда бәхеттә матур итеп яшәргә сынага. Җәлил брат, уңышлар сиңа. Хөрмәтле дуслар, әлеге мизгелләрдә Җәлил Гайбадуллин үзенең иң беренче иҗат иткән җырларының берсен, әниеләргә багышланган җырын бүләк итә. 8нче сыйныфта укыганда Җәлилне гастрольгә дип Пермь өлкәсенә алып чыгып китә аның якташлары, Гатиннар гаиләсе һәм шунда бик нык өзелеп, якыннарын, туган ягын сагына. Менә шушы хисләр белән туган җыр әле бүгенге Җәлил Гайбадуллинның юбилей концертында дусларым. Җәлил, бүген синең үзеңнең гомер бәйрәмең, әйме? Синең бүген иҗатыңа ниндидер шундый бер бәя биргән көннәрең берсе юбилей бәйрәмең тантана итә. Әйт әле менә, син бүгенге көндә нәрсә турында хыялланасың? Шәхси тормышыңа кагылышлы булса да ярый, иҗат тормышыңа кагылышлы булса да ярый. Хыялларым бик күп, әмма дә ләкин теге русча әйткәндәй, хочешь насмешить Аллаха, расскажи ему свои планы. Шуңа күрә бары тик изге уйлар гына инде. Минем Хыялларың белән син уртаклашасың килми, гомумән. ярамый. Син дус Күсия. Ә кем белән генә син алар турында уртаклашасың, сөйлисең? Әлбәттә, гаиләм белән, тормыш иптәшем, әнием белән, әтием белән. Всё. Ә дусларга килгәндә, бүгенге көндә синең ышанычлы тугры дусларың бармы? Бар, әмма дә ләкин алар күп түгел. Мин алар белән горурланам. Без күптән дус булып яшибез. Дуслар була санаулы гына. Шуңа күрә ул теге брат, дус дип йөргән кешеләр ул күп ул кирәк булганда. Синең авырлыклар килгәндә алар югала. Димәк, менә дус ул синең шатлыкта гына түгел, ул кайгыда булырга тиеш. Менә шуннан дуслар сынала да инде ул. Шуннан да. Ә син үзең менә читтән карап, әйме, үзең турында менә нинди фикердә булырың? Син үзең белән дус булырыңмы? Үзең кебек кеше белән. Әлбәттә, мин бит ни гади кешемен, ярдәмчел кешемен. Минем хәлдән киләме, килмиме, ярдәм итәргә тырышам. Шул минең ул плюстырмы, минусмы, мин шундый кешемен инде, горланам. Ничек бар шулай? Җиңел, рәхәт, ачык, һәр вакыт ярдәмгә килергә әзер торган һәм иң мөһиме барсы да була, эшлибез, булдырабыз дигән кеше син, әйме? Тормышта. Ә менә күңелләрең бары төшеп китәдер бит ниндидер хәлләрдән соң. Син озак депрессиядә утырасыңмы? Менә Роза бик кызык сорау. Минең була шундый ни вакытлар, теге әйтәм бит инде, кызып китәм. Мин тиз суынам. Ул минең өчен плюс дип уйлыйм мин. А то кайбер кеше бит ачулана да, озак сөйләшми, анда айлар буе, еллар буе. Менә мин андый түгел. Җәлил Гайбадуллинның концерты аның якын тугры иҗади дусларының чыгышлары белән үрелеп бара. Әлеге вакытта безнең сәхнәдә бик талантлы, моңлы тавышлы җырчы егетебез Искәндәр Насибуллин тамашачыларның йөрәкләрен яулый. Хөрмәтле дуслар, сезнең каршыгызда тагы да Җәлил Гайбадуллинның бик талантлы иҗатташ дусларының берсе Искәндәр Насибуллин. Сәлам, Искәндәр. Сәлам. Һәм инде Искәндәр сер итеп кенә әйтеп киттең, әйме, син Җәлилне бик күптәннән беләсең дип. Менә безгә бик кызыклы, син бик күптәннән белгәч, аны теге яшьрәк чагында да аның бөтен теге гадәтләрен, сыйфатларын, ничек шушы дәрәҗәгә менеп җитүләрен безгә хәзер кыскача гына сөйләп китсәң, без сиңа бик рәхмәтле булырбыз. Мин тогда үземнән башлыйм. Мин инде укып беткәч, БГПУны укып бетергәчтен,
квартира снимать итеп яшәргә туры килде. Шул вакытта без Җәлил белән таныштык БГПУ общежитиесендә. Шуннан соң шулай очраштык та, таныштык, концертлар алып барам ди, банкетлар алып барам ди. Миндә аппаратура бар иде. Шулай итеп без җыелдык та и чыгып киттек. Турне, гастрольга, Аскан якларына, Карайдал якларына. Бик күңелле вакыт иде, бик шәп булды. Һәм менә искә алабыз кызык итеп. Шул Җәлил турында әйтәсе килә. Бик тыйнак егет, үзенең әйткән сүзләренә ул гелдә ирешергә тырыша һәм ирешә, тырыша. Үзләренең эшен җиренә җиткереп башкара. Шул инде чын дус. Аның белән күп еллар уже бергә иҗат итәбез, җырлар язабыз. Аның җырларында җырлыйм мин, ул да минекен җырлый. Шул. Шуңа бүген аның концертына Аллага шөкер килдек. Матур итеп чыгыш ясарга. Рәхмәт. Һәрберегезнең чыгышын тамашачылар ашлар матур җылы кабул итәләр. Ә без инде сезгә киләчәктә дә матур шундый дус булып, иҗатташ дуслар булып та алга зур уңышларга ирешеп яшәвегезне телибез. Чөнки сез бик талантлы егетләр, горурланам. Яратабыз аны һәммәсен. Ничексен сиңа тамашачы белән бүген элемтә бар кебекме? Әйбәт, мин инде күпчелек авыл тамашачысын күрергә күнеккәнмен. Уфага чыккач, чыгып әйтеп куйдым, менә ул инде Уфа тамашачысы. Сәхнә артында кул җабышлары менә кычкыралар, сызлары ишетеп тора. Шундай таяныч поддержка, шуңа күрә мин бик ташат. Җәлилнең үзенә килгәндә бүген аның бөтен юбилей концерты, үзенә дә юбилей. Әйтми генә ничә яшь икәнен сер булып кала. Иҗатына да юбилей дип ул шулай ук бәя бирә торган көннәренең берсе. Син аның иҗатына бүгенге көндә нинди бәя бирер идең, Руслан? Мин шулайрак әйтәсе килә, Җәлил ул халык өчен эшли, бердәмлек өчен эшли, акча өчен эшләми, җан өчен эшли. Аның бәясенә мин каты 5+ бирәм. Һәм аның иҗатын мин үзем дә яратам. Аның җырлары бик тә матур, мәгънәле. Ул инде туган якка җырлар багышлап яза. Әнисенә, әтисенә, хатынына, баласына. Ул инде иң мөһим байлык кешенең. Шуңа күрә монда андый сорауга шул гына җавап. Җәлил зур хәрефтән кеше. Аның иҗаты да менә шундый зур хәрефтән иҗат. Әйдә бергә кутыйк әле. Җәлилне, Җәлил, бәйрәмең белән. Җәлил, брат, бәйрәмең белән сине чын күңелдән һәм концертлар оештыр. Яшь егетләрне сәккәнәгә чыгарыйк. Үзебезгә дә замины булыр әзрәк киләчәктә. Чын күңелдән рәхмәт. Мин телим уңышлар, иҗади уңышлар һәммәбезгә дә. Я желаю Джалилю Гайбадуллину, конечно же, успехов в его новых начинаниях. У него замечательное творчество, и я рада, что могу быть частью его команды, выступать с ним на одной сцене. Это для меня огромная честь. Хөрмәтле дуслар, Җәлил Гайбадуллин белән матур итеп дуэт башкарган безнең Алсу Сундюкова сезнең каршыгызда. Алсу, хәерле кичләр. Хәерле кич барыгызга да. Җәлил белән дуэт башкару нияте гомумән шушы уй кемдә беренче барлыкка килде? Без Җәлил белән эшли башлаганда бер дуэт җырлап караган идек, ләкин яки җыры килешмәгәндер, яки вакыты туры килмәгәндер. Шуннан уй калган иде. Шуннан Җәлил беренче бу предложениене дигән кебек тәкъдим итте. Җырны җибәрде дә, тыңлап карагачтан сразу ул җыр ошап яздырырга булдык та, тиздән социаль челтәрләрдә, концертларда башкара башладык. Җыр язу процесслары гомумән бит инде җыр языра башлагач, әйме ике җырчы арасында тыгыз гына элемтә барырга килә. Син аны кеше яклап та ачасың, талантлы башкаручы яклап та. Менә сез Җәлилнең кайсы якларын кеше буларак ачтыгыз? Җәлил ул үзе кешелекле, туган җаны дисәм дә була. Ул һәр вакыт ярдәмгә килергә ашыга. Төрле хәлләр булганда да Җәлилгә тәкъдим итсәң,
Алсу не юк, проблема юк, эшлибез ди. Вот шул яклары Җәлилне үзенә карата, кеше белән Уртак телне тиз таба. уртак телне тиз таба. Шул яклары Җәлилдә бик ошый. Алдагы тормышында, иҗади тормышында тик уңышлар гына телим. Яңа үрләр ялларга, иҗат җимешләре күп булсын, илһам чишмәсе саекмасын, тик уңышлар гына телим. Үзе иҗат иткән җырлар белән һәм инде шулай башка авторларның җырларын да бүген Җәлил шул хәтлек рәхәт итеп, матур итеп тамашачыларына җиткерә. Әйтергә кирәк, ул чын мәгънәсендә иҗат юлын яратып, чын күңелдән бу юлны сайлап, алга таба атлый, дәвам итә. Бик матур концерт бара, бана чынлап та эштән йөгереп килеп җиттем. Әлеге дустымның концертына, чөнки бит инде бик матур җырлар иҗат итә ул. Автор башкаручы буларак мин аны хөрмәт итәм. Ир буларак, менә шундый шәп ирләрнең, уңган ирләрнең берсе ул безнең Җәлил. Гел әни дип тора, гел хатын дип тора, бала дип тора. Шундый изге җанлы ул. Шуңа аңа гел уңышлар телисе килә. Алла бирса, тормышлары матур булсын. Лианасы белән шулай матур гына гомерләрдә, бәрәкәтле тормышларда яшәргә насип булсын үзләренә. Җәлил Гайбадуллинның улы белән дә бүген шундый матур номер булачак. Амирхан, менә сөйләп кит әле. Сез узак әзерләндегезме бу номерга? Ну сначала начал говорить папа, давай выступим в этот вдвоем, я согласился. Репетировали мы очень долго, больше месяца, наверное. Сен әтиң белән чыгыш ясау, гомумән, аның белән сәхнәдә менә матур итеп шулай җырлау ошыймы күңелеңә үзеңнең? Да, мне нравится очень выступать с ним и петь с папой. Амирхан, сен үзең дә киләчәктә җырчы булам дип хыялламыйсыңмы? Да, я мечтаю стать певцом, чтобы собирать много фанатов. Амирхан, син менә бүгенге көндә әтиеңнең тормышын, аның үзен тотуын күзәтеп, аның нинди сыйфатларын үзеңә үрнәк итеп куясың? Ну, мне нравится то, что у него голос хорошо расширен, голос красивый у него, он никогда не сдается и все время делает все до конца. Хөрмәтле дуслар, Җәлил Гайбадуллин бүген үзе бер туктаусыз сәхнәдә чыгыш ясый. Үзе һәрбер чыгышы саен костюм алыштыра. Тагын нинди матур костюмын киеп чыгыр микән дип үзем дә кызыксынып торам. Җәлил, ничәнчегә костюм алыштырасың бүген, сер булмаса? 5-нче. Менә карап торам да, Җәлил, син гомумән менә шушы концертыңны оештырырга матди яклап, бер яклап та син акчаңны жәлләмәгәнсең, шундый дәрәҗәле, яхшы сыйфатлы бию костюмнары белән биючеләр чакырткансың. Күп иҗатташ дусларың, безне концертыңны сиңа әйтәләр. Ничек син буларның барысында булдыра аласың ул? Дөресен сөйләйме? Дөресен сөйлибез, бүген бернинди сер дә юк. Ничә сум кредит алдың дип сорыйм микән әллә? Беләсезме, ул концертны оештыру кеше безнең халык, тамашачылар, аны улай җиңел генә дип, шуннан да. Ул җиңел түгел, шуннан да бик күп чыгымнар бик күп. Ну, алайда эшләмәсәң булмай бит аны. Эшләргә кирәк. Ярый. Теге урысча әйткәндә мелкими шагами к своей цели, ярый, үкенмәйм. Юк. Гомумән тормышыңда синең үкенечле адымнар, үкенечле ниндидер үзеңнең эшләрең булдымы? Бармы менә син үкенеп, шул вакытта шулай әйтмәгән булсам дигән мизгелләреңне еш искә аласыңмы? Менә шундый бер хәл булды.
Кетіп барам Уфада, проспекттан. Білесізме, ол 2001 ел, мен әлі яш малай. Кетіп барам, и трамвайдан шықтым да, и жерде остановка қырында тұра бір чемодан. Чемодан ашып қарасам, анда бик көп ақша. Мен алмадым. Шuna қалтырдым. Мен өкінмеймін, çünkü анда ақша түгіл, анда лапша еді сіздің құлақта. Жәлел, менә кеше һәр вакыт үз өстендә эшләй, нәрсәдер үзгәртергә тырыша, сыйфатларын, гадәтләрен, ниндидер бетереп яңаларын булдырырга тырыша. Син бүгенге көндә кайсы сыйфатларың өстендә эш алып барасың? Кайсы гадәтләреңнән син арынырга тырышып яшисеңдер бәлки? Бик олама гадәтем бар. Тәмәке тордан ташласым килә. Онан теге кызып китүчәнмен, аны ташласым килә. Калганында айбат всё. Но идеальный кеше юк бит. Юк инде юк. Вот, менә шуны Алла бирсә, эшлим яны барыбер. Барсы да булыр. Эшләр өчен син гомумән үзгәрер өчен нәрсә эшлисең? Китаплар укыйсыңмы? Ниндидер теге интернет читәрләр без Интернетта, Инстаграмда завис айтабыз инде йокларга ятканчы. Кстати, менә йокларга ятар алдыннан телефонны вообще алып бирә кирәк. Ул бик алама нәрсә, анда кемнәр белми, белеп калыгыз. Телефонны янашагызда салмагыз. ятыр алдыннан кәмендә 1 сәгать телефонга бер икенче бүлмәгә, балконгамы, каршыккамы, серьезно, ул сезнең кырда ятырга тиеш түгел, чөнки ул алама энергетиканда. Беренчедән сез аны телефоннан карап, потом шуны йоклап китәсез биндәме. И шунда булган әйбер ул нидә кала? Ну, алама нәрсә ул. Мин синең бик килешәм. Тагын нәрсә белән шөгыльләнергә яратасың син тормышта? Отжиматься итәм, брусья, турник яратам, футбол яратам, уйнарга яратам, авылга кайтырга яратам. Тагын нәрсә эшләргә яратам. Гаиләдә син үзең нинди гаилә башлыгы дип уйлыйсың? Минме? Хатын әйтсен. Хәбез Үземне мактыйм инде, мен бит не. Үзең ничек күрәсең сез читтән? Илмир Газизуллиннар 3-нче җырларын җырлыйлар. Сиңа чыгырга димәк. Алардан соң чыгамай. Без ничек барышап күрсәтәбез дуслар монда? Бернинди яшерен батырын серләр юк. Мин нинди инде? Әллә. Әйбәттә булам. Теге һәр вакыт яхшы булып булмый инде ул. Синең белән яшәгән кеше гомумән җиңел дип уйлыйсың? Мин белән яшәгән кеше юк. Ни өчен? Тормыш иптәшем Алиянага мин аны бүгеннән не куярым. Чөнки мин постоянно гастрольдә, постоянно тегендә монда ул мине көтә һәр вакыт җылы ашлар белән, матур карашлар белән мине шундый һәр вакытта авырлыкларда кем ярдәм итә? Гаилә, беренче урында гаилә. Менә миңа бик зур рәхмәтлемен. Шуңа күрә мин иногда минең шундый алама кеше булам, Ну ладно, исправляемся. Самое главное, творческих успехов, чтобы не останавливался, шел вперед к своей цели. Еще одна звезда Алла Берса зажгется на татарской эстраде. Амин. Амин. Рәхмәт, Лияна. Дуслар, көтеп утырдыгыз бит инде Җәлилнең тормышы, иптәше Хәләл Шәфәте кайда микән, ничек микән, кем турында сөйлисең Җәлил? Шулай мине җылы ашлар белән көтеп тора. Менә Лиянаның тормыш иптәше, рәхмәт Лияна, матур теләкләрегез өчен. Гаиләгездә һәр вакыт ныклык булсын. Иҗат кешесе белән яшәргә Аллаһ Тәгаләгә ярдәм итсен сезгә, Лияна. Мин инде иҗат кешесе буларак үземдә менә Җәлил башлар иеп рәхмәт әйтә. Җиңел түгел инде. Барлык хатын кызларга, кемнәрнең ирләре артист, сабырлык телисем килә. Без сезне менә барлык ирләр исемен әйтәм, без сезне яратабыз, хөрмәтләбез, без сездән просто не можем. Нинди бар без, шулай кабул итегез инде. Ну, ничек була, шулай була инде. Без сезне яратабыз. Җәлил бик тырыш, бик акыллы егет ул. Без аның белән менә остаз өйгә җитә. Миндә шей башлады бит инде ул. Ул бик матур җырлар яза. Ул әнисен ярата, әтисен ярата, авылын ярата. Шуңа күрә андый кешенең тик хөрмәт итәргә кирәк. Бүгенге көндә менә нинди зур үрләргә менгән, нинди матур концертлар куя. Сыйфатлы концерты, якын дусларын чакырган. Әнисен дә җырлата, улын да җырлата. Просто молодец, башка сүз юк.
һәм башкаручы Җәлил Гайбатуллинның Уфада концерты, юбилей концерты шаулап гөрләп узып китте. Аның иң якын иҗатташ дуслары, аның яраткан тамашачылары бүген барысы да яхшы сыйфатлы, югары дәрәҗәдә узды дусларым. Әйе, Җәлилгә киләчәктә дә матур иҗат уңышлары телибез, үсешләр, балкышлар телибез. Ә инде төгәл бер атнага сезнең белән сау булашам. Роза Хәйруллина сезнең һәммәгезгә һәр вакытта да якты хисләр, мәхәббәт кенә тели. Сау сәламәт булыгыз.